Дөресен әйткәндә, ул авыр хәлләрне, ул җылларны, ул авырлыкларны бер дә искә төшерәсем килми. Баштан бик күп нәрсә, бик күп авырлыклар эләкте. Ашау юк, киенү юк, салкын, кич белән җандырга ут, керосин юк, ашый башласаң тоз юк. Бик авыр җыллар булды. Хәзер искә төшергәч уйлыйм, ничек кенә аларны түзеп, ничек кенә аларны үткәрдек икән дип мин уйлыйм. 9 майда без дип әйтәм, инде безнең берничә кеше Мәскәү консерваториясында укырга җибәргәннәр иде безне. Менә 9 майны без шул консерваториядә каршы алдык. Тәрәзәдән күренеп торды. Бүтән хәл урамда булган. Кремль безнең тәрәзәдән күренеп торадыр. Шулай үткәрдек инде, Аллага шөкер. Менә хәзер киләчәктә андый авырлыклар булмасын иде. Көтиркәм дигән гүзәл сүзең